Эфирде Әлмәт хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина исәмсез. Бүген программада. Авыл мәктәбендә 12-нче сыйныф актерлык осталыгы дәресе барлыкка килде. Укучылар, укытучыларны алыштырды. Тикшерүчеләр рейдларга чыга. Игътибар үзәгендә җәмәгать транспорты, такси, кибет сәүдә үзәкләре, ковидка каршы чаралар сакланамы? Аяк астында ук нарт уены һәм тәрәз каршында ук бию перформансы Әлмәттә үзенчәлекле арт-объект барлыкка килде. 5-нче октябрьдә укытучылар көнен билгеләп үттеләр. Бәйрәм уңаена Нефтче мәдәният сарайында тантана уздым. Музыка һәм биюләрдән тыш укытучылар һәм тәрбиячеләр бүләкләр дә алды. Можете увидеть журналы того времени. Тасырның 100 еллыгына һәм укытучылар көненә багышланган күргәзмәдә узган гасырның мәктәп шырын күз алырга мөмкин. Гомерләрен балаларга белем бирүгә багышлаган хөрмәтле затлар өчен Нефтчедә бәйрәм концерты да оештырылды. Залда тәрбиячеләр һәм укытучылар, өстәмә белем бирү педагоглары, мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре, котлауларны тормак ветераннары һәм яшь белгечләр дә кабул итә. Остазларның төп сыйфаты балаларны ярату дип саный укытучылар. Вы на себя взяли огромную ответственность, потому что вы, по сути, являетесь проводниками из детской жизни, из этого детского сознания, проводники детского сознания во взрослую жизнь. Берәүләр грамоталар алды, икенчеләрен тасырның 100 еллыгы уңаеннан истәлекле билге белән бүләкләделәр. Әлфия Әбүнәгыймова әнә шундыйлардан ул 34 елын укытучылыкка багышлаган. Учителем не каждый может стать. Случайно учитель это страшно. Һәркем укытучы була алмыйм. Очраклы кешеләр мәктәптә эшләргә тиеш түгел. Суханлинский әйткәнчә, балаларга йөрәгеңне бирсәң генә син укытучы дигән бөек исемгә лаяксың. Только тогда ты заслуживаешь высокого звания учитель. Әлмәт районында барлыгы 6000-нән артык кеше һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп узды. Әлмәт районы авылларының берсендә 12-нче сыйныф барлыкка килдем. Һәм ул бер көндә мәктәп елларын искә төшергән укытучыларны үзенә җыйдым. Җирле үзидарә көнендә өлкән сыйныф укучылары математика, информатика, рус теленнән белем бирдем. Моны алар укытучылар көнендә шыңга ашырды. Я сегодня добрый, поэтому вам всем будут пятерки. Ура! Мәктәпләрдә актерлык осталыгы дигән фән юк, әмма бер көндә Габдрахманда аны программага керттеләр. 12-нче сыйныф өчен укытучылар бу көнне парта артына утырдым. Кайберләре көндәлекләрен, икенчеләр ручкаларын оныткан. Укучыларның бәхтенә бүген укытучының кәефе яхшы. Мөгаллимнәр көнендә җирле үзидарә көнен үткәрү традициясе бар. Габдрахман авылы мәктәбе өчен әлеге вакыйга бәйрәмгә тиң. Для этого мы должны полностью умножить одну часть и другую часть, чтобы не было одинаковые знаменатели. Укытучы көне ул һәр кем өчен алыштыргысыз һөнәр турында искә алу мөмкинлеген. Кемдер 30 елга якын укытучы булып эшләйм һәм йөзләгән балага белем бирәм, ә кемдер беренче адымнарын гына ясыйм. С детства я мечтала быть учителем, вот тоже. Мин бала чактан ук укытучы булырга хыялландым. 30 елла башлангыч мәктәптә эшләйм. Үз һөнәремне балаларны яратам. Күз алдымда кичкенә буын үсүен сөенеп күзәтәм. Маленькое поколение. Киләсе үзидарә көне укытучылар көне кебек үк бер елдан соң гына кабатланачак. Хәзергә исә мәктәптә барысы да гадәти төс алдым. Укытучылар белем бирәм, ә укучылар яңалыклар ачуларын дәвам итә. Әлмәттә шакырылыш кампаниясе башланды. Хәрби частьларга егетләр 15 октябрьдә юл алачак. Хәрби хезмәткә шакырылышларның барысы да җыелма пунктка китәр алдыннан коронавируска тест узачак. Здравствуйте, товарищ призывники! Здравствуйте! Армияға шақырылушыларының келешекләрін әлігі ішік ортында белгілейлер. Олдағы елға егітлерінің өзмішін берді шақырылыш комиссиясы хәл етем. Сәлеметліклеріне ғойлі хәліне иқтибар етелер, тілеклерінде есеп қалалар. Айнур Ғилежев хауа десант ғаскерлерінде қызмет етергетілі. Мұңа ол қарби комиссариатқа келген шуік әзірлене башлаған. Қарби машинада үріге оқыған, хам аэродромда жиыннарда қотнашқан. Проходил там сбор 12 дней. 12 көнлік жиыннар уздым, 900 метр биіктіктен 2 тапқыр секірдім. Парашютлар ашуға штаттан тыш хәлдерде, авария хәлінде эшләргә өйрәндік. Тельняшкаларға лайық болдық, иң қуаныштысы шул болғандыр мұғайын. Самый радостный, наверное, было. Росгвардия һәм спецназ ғаскерләре дә армияға шақырылышлар арасында популяр. Хәр икенче аларны атыйм. Әлмәттән күзге шақырылышта 170 кеше китәшәк. Все призывники перед
отправление на Харби хезмәткә чакырылучыларның барысы да Татарстанның 20 пунктына китер алдыннан язгы чакырылышта кебек коронавируска тест узачак. Нәтиҗә тискәре була икән, бу очракта алар командага билгеләнә һәм республиканың 20 пунктына җибәрелә. Отправляется транспортом, отправляется на сборный пункт Республики Татарстан. Шулай ук әлмәт егетләре шифлыкка алынган частьларга да юл тотачак. Мирный бистәсе, Самара, Саратов һәм Ивановадагы хәрби частьлар әнә шундыйлардан санала. Әлмәттә гражданлык оборонасы буенча штаб өйрәнүләре узды. Җылыну өчен мобиль пунктның торышын тикшерделәр. Аны коткаручылар аерым очракларда куллана. Шулай ук хәбәр итү системасын бәяләделәр. Бу җайланмалар гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда, янгыннар вакытында, шулай ук федераль трассаларда бөкүләр барлыкка килгәндә тормышны саклап калу өчен куркынычсыз урынга үрләргә мөмкин. Кыскасы, кешеләргә ярдәм кирәк булганда, мобиль пунктны коткаручылар 20 минут эчендә җыя ала. Россия гадәттән тыш хәл системасы Әлмәт звеносы чаралары билгеләнеше буенча куллануга әзер дип бәяләде министрлык хезмәткәрләре. Штаб өйрәнүләре уңышлы узды. Шул ук көнне Әлмәттә яшәүчеләр шәһәр буенча сирена тавышлары ишетә алды. Шул рәвешле хәбәр итү системасын тикшерделәр. Тикшерүләр бөтен Россия гражданнар оборонасы өйрәнүләре кысаларында узды. Шунысы да искәртелде. Гадәттән тыш хәл килеп чыкса һәм сирена тавышы ишетелсә, халыкка беренче чиратта радио яки телевидение кабызырга кирәк булачак. Запуск электросирен что из себя означает и представляет? Это, во-первых, электросиренларны эшләтеп җибәрү беренчедән игътибар дигәнне аңлата. Әлеге тавышны ишетеп, халык беренчел чыганакларны радио, телевидениене кушарга һәм хәл торышны белергә тиеш. И слушает ту информацию дальнейшую, которая происходит на самом деле. Штаб тренировкасының көне очраклыгына сайланмаган 4 октябрьдә Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының гражданнар оборонасы гаскәрләре көне билгеләп үтелде. Коронавируска каршы чараларның үтәлешен күзәтү дәвам итә. Полиция һәм башка ведомство хезмәткәрләре рейдларга чыга, җәмәгать транспортын, такси, кибетләр һәм сәүдә үзәкләренә игътибар юнәлтә. Хокук сакчылары сатып алучылар һәм сатучыларның битлек режимын үтәүләрен тикшерә. Күпләргә кагыйдәләрне аңлатырга кирәкми. Режимны үтәү өчен аларга полициядән күзәтчелек органнары да мөһим түгел. Роза Ахлопкова җәен үпкә ялкынсынуы белән авырган. Үз сәламәтлеген башкаларны да куркыныч астына куярга теләми. Битлек режимы саклануын тикшерү өчен Әлмәттә махсус рейдлар уза. Бер төркем кеше күпләп була торган җәмәгать транспортын, таксиларны тикшерә, икенчеләр сәүдә үзәкләренә юл тота. Пандемия өйрәткән тәҗрибә буенча кайбер кибетләр битлекләре булмаучыларны үзләре тәэмин итә. Административ хокук бозулар турында кодекс нигезендә кагыйда бозган өчен гражданга 3000 сумга кадәр штраф салына. Сәүдә үзәгендә кагыйда бозучылар очрамадым, төркем җиһазлар кибетенә юнәлдем. Биредә барысы да өйдәге кебек келәмнәр, люстра, йомшак кәнәфиләр, бары тик кешеләр генә битлекләрдән керү юлында антисептиклар да бар. Базар биләмәсе киң һәм ачык булуга да карамастан, шәхси саклану чараларын сатучылар гына түгел, сатып алучылар да куллана. Кагыйда бозучылар косметика һәм көнкүреш товарлары кибетендә ачыкланды. Бер көн эчендә барлыгы 47 административ беркетмә төзелде. Әлмәттә яңа арт-объект барлыкка килдем. Әлмәт нартлары, алтын алмалар турында әкиятләр проектының быелгы сезондагы беренче объектым. Рәссамның социаль дистанция темасына карашым, шәһәрнең 60 еллыгы исемендәге скверында 350 квадрат метрны үз ишенә алам. Узган ял көннәрендә ул фристайл студиясе биючеләре башкаруында Батыр Ардашир спектакль өчен сәхнәдә булды. Аны балетмейстер Нурбек Батулла куйды. Шәһәрдә яңа интерактив арт объект барлыкка килдем. Әлмәт нартлары тонылган өстәл уены чагылышында социаль дистанцияны тасвирлый. Ул Батыр Ардашир куйылышы белән тулыландырылды. Олия Рамазанова биредә яши. Аның тәрәзәсеннән сквер тулайым күренә, әмма куйылышына урамга чыгып күзәтергә булган. Прекрасно, конечно, слов нету. Мы искиткеш эш без аны ясауларын күзәтеп тордык. Передән узганда кейфләр күтәрелә. Өстәвенә тәрәзәләрдән дә ул күренә. Бар да бик матур. Окон видно все, что этот шикарно. Бию перформансым тулысынча көтелмәгән хәрәкәтләрдән тора. Нарт уенындагы кебек, бары тик очраклы саннар ярдәмендә уенның барышын халык үзе хәл итә. Биючеләр кебек музыкант Эрик Марковский да алдан әзерләнмәгән спектакль барышында ул фарсы уен коралларында уйный.
Спектакльні Томаша ще уңай бейледі. Фристайл студиясы бейшілер ісі үзіншелікті шығыш ясады. Куйлыш үшін репетицияларда мақсус харакетлер үйренілмеген импровизацияның күшім шында дебюіне күйші. Мұнды жәмәғат кеңліклеріндегі рәсім сәңғатлерін мен ғымымен бек уңай деп салдым. Олар кішілерге мендедір илхам табырға болыша, мендедір аларның үзләренең иҗатына ниндидер этәргеш булырга мөмкин. Гомумән, бу җәмгыят киңлекләрен ничектер яхшы якка үзгәртә дип уйлыйм. 3 ел ичендә 5 еллык программа кысаларында шәһәрдә 30га якын арт объект барлыкка килдем. Алар арасында йорт диварларындагы мураллар гына түгел, сәнәгать һәм сәүдә объектлары, скульптура, чынбарлык белән тулыландырылган композициялар һәм лазер инсталляциясе дә бар. Хәзер объектлар исемлегендә нартлар да барлыкка килде. Яңа эш һәркем үз ишек алдында ук нартларда уйный алуны күзеңдә тотам. Саф һавада һәм дистанция саклап, идеяны шунда ук балалар тормышка да ашырды. Әлмәттә югары сыйныф укучылары арасында ел саен үткәрелеше ГТО фестивале старт алды. Укучылар җиңел атлетика дисциплинасын тапшырды. Кызлар 2 км, егетләр 3 км йөгерде. Фестиваль декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә укучылар ГТО нормативларын чиратлап тапшырачак. Фестиваль чоң ярышлар белән тәмамланыр дип көтелә. Аның нәтиҗәләре буенча ГТО таныклыклары иңнәргә алтын билге биреләчәк. Әлмәттә яшәүче бер ханымны кыргалдарлар алдаган, аларга ул 80 мең сумнан артык акча күчергән. Хукук саклаучылар сүзләренә караганда, моңа охшаш хәлләр даими булып тора. Ханым социаль челтәрләрдә яраткан блогерында фонд биржасы рекламасын күрә. Кызыксынуы арта. Башта кичкенә генә суммадан башлый, 16 мең сум кертәм. Акрынлап аңа сумманы арттырырга кушалар, дәртләнеп пенсионер хаманда акча кертүен дәвам итә. Ханым белән мошенниклар 3 атнага якын аралаша. Бу вакыт эчендә әлмәтле якыннарыннан яшерен сөйләшүләр алып барам, туганнарыннан бурычка акча җыя, төрле банкларда берничә кредит рәсмиләштерәм. Хәзер аның кулында акча урынына төргәк-төргәк чеклар гына калган. Бу уңайдан җинаять эше кузгатылган. Әйтер сүзегез, җиткерәсе сорауларыгыз булса, экраннарда күргән номер буенча WhatsApp-та хәбәр калдырыгыз. Яңалыкларны язып та, фото һәм видео рәвешендә дә юлларга була. Шулай ук социаль челтәрләрдә дә хәбәрләр кабул итәбез. Әлмәттәнең рәсми сайтында барлык тапшырулар, кызыклы мәгълүматлар, җәһәт хәбәрләр белән таныша аласыз. Көн саен хәбәрләр чыгарылышым социаль челтәрләрдә дә туры эфирдә күрсәтелә. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам. Үзегезне саклагыз, исәнмен булыгыз.